Gülçeçek. Tatar halkı akiyeti. Burun zamanda zor qarılman işinde bir ubırlı qarşık turgandı. Onun bir ulu bilen Gülçeçek adlı bir kelini bulgandı. Qarşık bik yavuz iken, gümürge yaxşı kişilerini azdırıp, batırlarını yoldan yazdırıp yürgendi. Qarşıkның ulu anasının yavuzluğuna түзә almışa dünya gizerge, бәхет izlerge çıkıp gitken. Gülçeçek әниләрен бик сагына икән, тик аны кайнанасы убырлы карчык бер җиргә дә чыгармый икән, үзе төннәрен яхшы кешеләрне аздырырга, батырларны юлдан яздырырга чыгып киткәндә дә киленең өендә бикләп калдыра икән ди. Төннәрдән бер төнне убырлы карчык ниндидер явызлык эшләргә чыгып киткәндә ишеккә йозак салырга оныткан ди. Күлгә салган күмәчләрен дә калдырып киткән ди. Аның чыгып китү булган, ишекнең ачык калуын белгәч тә Гөлчәчәк әниләренә китәргә җыена башлаган ди. Урман эче бик якты, күктә айлар калыкты, көлдән күмәч аламын, әниләргә барамын, әниләргә барамын, дип җырлый-җырлый куенына төше күмәч кыстырган да ди, әниләренә кунакка чыгып киткән ди. Төн киткән, көн киткән, бара торгач байтак җир киткән, ул арада убырлы карчык кире әйләнеп кайткан да килене артыннан куа чыккан. Сыры бүре төсенә кергән дә ди, җирне исни чабып киткән ди. Чаба торгач килене куып җиткән ди. Гөлчәчәкнең каршысына төшкән дә калын тавыш белән улап җибәргән ди. Көлтә койрыгым, булгый улаем, күмәчләремне бирмәсәң, калҗа турайым, калҗа турайым. Гөлчәчәк бик курыккан, күмәч биреп кенә котылыр иде дә, ул вакытта инде аның күмәче калмаган. Ары каранган ди, бире каранган ди, якында гына тузгак башлы, куш эшле зур бер карама күргән ди, шул карамага ялына башлаган ди. Әйләнмәле карама, бәйләнмәле карама, сыры бүре куып җитте, яшерсәнә карама. Әйләнмәле карама Гөлчәчәкне бик кызганган ди. Тиеннәр чикләвек җыеп, яр канатлар көн уздырып чыга торган кечкенә куышның ишеген ачып җибәргән иде ди. Гөлчәчәк куышка кергән дә качкан ди. Сыры бүре карама төбен тырный улаган да ди, Гөлчәчәкне чыгара алмагач, таң алдыннан өенә кайтып киткән ди. Ул арада таң аткан, кояш чыккан, көн булган, Гөлчәчәк карамага рәхмәт әйтеп, тагын үз юлына чыгып киткән. Бара торгач кич булган, сыры бүре киленең эзеннән исни барып, тагын куып җиткән. Гөлчәчәк алдына төшеп, тагын улап җибәргән ди. Көлтә койрыгым, булгый улаем, күмәчләремне бирмәсәң, калҗа турайым, калҗа турайым. Гөлчәчәк бик курыккан ди. Ары караган, бире караган, түгәрәк аланда бик матур бер күл бар икән. Гөлчәчәк шул күлгә ялына башлаган ди. Түгәрәк алан, көмеш күлнең суы мул, сыры бүре куып җитте, яшерсәнә көмеш күл. Көмеш күл Гөлчәчәкне бик кызганган ди. Тирән суын ай калдырып, дулкыннарын чайкалдырып, Гөлчәчәк басып торган җирне тирән су белән урап алган.
Соры бүре күл шитендә бүленеп калган ди. Соры бүре күл шитен тырный-тырный, төн буе улаган ди. Гөлчәчәк янына керә алмагач, таң алдыннан тагын өенә кайтып киткән ди. Ул арада таң яткан, кояш чыккан, таң аткан, кояш чыккан көн булган. Гөлчәчәк көмеш күлгә рәхмәт әйтеп, тагын үз юлына чыгып киткән. Барган ди, барган, иртә киткән, кич киткән, китә торгач урманның кырыена ук чыгып җиткән. Инде әниләрнең өй түбәләре дә күренә башлаган ди. Тик шул урында соры бүре тагын куып җиткән ди. Бу юлы бигрәк та каты ачуланып улап җибәргән ди. Көлтә-көлтә койрыгым, булгый-булгый улаем, күмәчләремне бирмәсәң, калҗа-калҗа турайым, калҗа-калҗа турайым. Гөлчәчәк бик курыккан, ары каранган, бире каранган ди, басу кырыенда үсеп торган кушкаена менеп киткән ди. Соры бүре кушкайның тамырларын казый башлаган ди. Гөлчәчәк бик курка икән ди. Инде монда кайтып җиткәч тә әниләрне күрмичә үләрмен микәнме соң дип әйтеп бик елап утыра икән. Шунда кушкайын башына бер сыерчык килеп кунган ди. Гөлчәчәк сыерчыкка ялына башлаган. Ала муен сыерчык, кыла муен сыерчык, шәш бөртегем әманәтем, илтеп бирче сыерчык, илтеп бирче сыерчык. Гөлчәчәк сыерчыкка бер-ике шәш бөртеген алып биргән ди. Сыерчык аны алып гөлчәчәкләрнең әниләренә өшеп киткән дә ди. Шәш бөртеген аларның капкаларына элеп куйган ди. Гөлчәчәкнең абыйсы капка төбенә чыккан икән, шәш бөртекләрен күргән. Аһа, кара юрган кашынып торганда ял бөртекләре калган дип әйтеп, шәш бөртеген алып кереп думбрага кыл итеп тарткан ди. Гөлчәчәкнең җиңгәсе думбраны аяк тибеп бии-бии уйный башлаган икән, думбра кылы Гөлчәчәк булып җырлап җибәргән. Бии-бии уйнама, билгенәем авырта, тибә-тибә уйнама, түбәләрем авырта. Моннар җиңгәсенең исе киткән. Абау, бу думбрага ни булган дип әйтеп думбраны иренә биргән. Ире ширтеп уйный башлаган икән, думбра тагын җырларга тотынган. Басма, басма, абыем, башкынаем авырта, ширтә, абыем, шәшкенәем авырта. Урман буе кушкаенда сеңлең бар, кушкаенның төбендә каенанам убыр бар. Думбраны куй абый, кушкаенга кил абый. Шуннан соң абыйсы карасына Гөлчәчәк сеңлем харап була язган бит дип чукмарын алган ди. Бүре тибә торган атына атланып урман буена чапкан ди. Ул барып җиткәндә соры бүре кушкаенның тамырларын актарып бетерә язган иде ди. Кушкаен менә авам дип кенә торадыр иде ди. Гөлчәчәкнең абыйсы соры бүрене бәреп үтергән дә ди. Гөлчәчәкне өйләренә алып кайткан ди. Шуннан бирле Гөлчәчәк бик әйбәт гомер итә башлаган ди. Бүген барып кичә кайттым. Мин дә булдым аларда. Сый-хөрмәт бик дан булды. Ашатканнары май, эчергәннәре бал булды. 2 мишкә, 1 чүмеч, теләсәң күпме эч. Тик авызга эләкми, мыек кына чылана. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.